Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля ашрафил анбияи вал мурсалин. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Кадерле дин кардәшләрем, безнең халкыбыз Пәйгамбәр Efendimizгә булган мухаббәтен күрсәтер өчен һәм дә Пәйгамбәр Efendimizгә булган аның сөннәтенә иярү дәрәҗәсен лаеклы булуыбызны күрсәтер өчен һәрвакыт Пәйгамбәр Efendimizнең дөньяга килгән Рабиул әүвәл аен хөрмәтләп каршы алганнар, Мәүлид исемен биргәннәр һәм дә бу айны гыйбадәт белән Пәйгамбәр Efendimizгә күбрәк салаватлар уку белән, шуның өчен барчаларыбызны бу елның Рабиул әүвәл аеның башлануы белән тәбриклим һәм дә изге теләкләрем барыбызга да, гаиләләребезгә, балаларыбызга, барча пәйгамбәр өммәтенә, пәйгамбәребезнең сөннәтенә лаеклы булып яшәүләребезне, аның сөннәтен өйрәнеп, баланыкларыбызга өйрәтүне, аның туры юлындан уңга, сулга күчмичә туп-туры барып, Пәйгамбәр Efendimiz кебек күркәм әхлаклы зат булуыбызны, Пәйгамбәр Efendimizнең күркәм әхлаклы зат булуыбызны ничек безне күрергә теләгән икән, шундый рәвештә булып яшәүләребезне барчаларыбызга телим. Пәйгамбәребезгә салаватлар укыйк, һәр көн пәйгамбәребезне искә төшерик. Пәйгамбәр Efendimizне искә төшерү белән Аллаһ Раббыбызның рәхмәте безнең йөрәкләребезгә, безнең күңелләребезгә иңә. Шуның өчен Пәйгамбәр Efendimizгә салават әйтү дәрәҗәләрен беркайчан да онытмыйк. Һәм дә Пәйгамбәр Efendimizнең исемен искә төшергәчтен һәрвакыт үзебез дә, гаиләләребез дә, балаларыбыз да салават әйтергә онытмасын. Аллаһумма салли аля сейдина Мухаммадин ва аля али сейдина Мухаммад.